Көңілден рахмет. Рахмет дегенден енді біздің әлігі концертті ұйыштырырға ярдәм еткен, ұйыштырған кішілерге, барлық бізге ярдәм еткен шәхесләргә шын көңілден қазір рахмәтләребезне әйтеп кетесім келе. Ең бірінші чиратта зур рахмәтләребезне үзебезнең командабыз, үзебезнең төркемебез исеменнән бір движение иҗат студиясына җиткерәсем килә. Татар теле өчен, сәнгате, иҗаты өчен янып, көеп торган кешеләргә. Ул да булса Альберт Наилович һәм Айназ Исурны sizге зур рәхмәтләребез. Әлбәттә инде сыйфатлы музыка булмаса, төркемебезнең нигезе дә булмас иде. Бүгенге яңгыраган җырларның композиторлары, аранжировщиклары, ул да булса Артур Замалетдинов, сез мондамы? Һәм дә инде Айнур Бурышарапов. Рәхмәт сезгә! Рәхмәт. Һәм шулай итеп безнең тавышларны яздырган өчен, безнең трекларны сади иткән өчен, Рустам безнең өчен инде ул Эльмир, Руслан, Эльмир, Рустам Мигазов. Рәхмәт. Алкышлар. Рәхмәт. Һәм әлбәттә инде безнең видеоларын төшерә торган, клипларны төшерә торган Илдар Мухаммед шуңгада бик зур Братан! Ул безнең әле менә бүген дә ял итеп утырмый, ул бүген дә безнең эшләп, безнең өчен тырыша. Братан, чын күңелдән рәхмәт безгә ышанганың өчен. Без сине хөрмәт итәбез. Һәм инде безнең стилистыбыз Айгөлгә дә зур лаеклы алкышлар яудырыйк әле. Рәхмәт Айгөл! Ул безнең стилистыбыз гына да түгел, ул безнең әле психологыбыз да. Сораулар булса, аның янына барсам, барысына да сорауларга җавапны табырга ярдәм итә. Чын күңелдән рәхмәт. Әйдәгез бер дә каралгысыз. Һәм дә инде безнең чәчләребезгә игътибар иткәнсездер идеме? Мондый тикә образларны безгә галерея салонында эшләп бирделәр. Оля һәм аның командасына зур рәхмәт. Алар монда. Дөрестә дә, һәрберегезгә аерым зур рәхмәтләребез. Әйе, тагын нәрсә әйтәсебез килә. Безнең кемдер безнең иҗатыбызны ошатмый, кемдер безнең образларны ошатмый. Кемгәдер алар әйтәләр, татарларга бу килешми дирләр. Ну, без инде өйрәнгән, без нәрсә диргә кирәк? Безнең арттан теләсә нәрсә әйтеп йөргән кешеләргә без инде бик аптырамыйбыз да инде. Без татарлыгыбызны югалтмыйбыз беркашанда. Һәм без татар егетләре, без 21 гасыр татар егетләре, без замана белән бергә атлыйбыз һәм шуңа таба барачакбыз да. Һәм без көнчеләрне, ялган сүзләрне тыңламыйбыз. Сез дә тыңламагыз. Киләсе җырыбыз безнең тыңлама, сез аны тыңлагыз. Син янда булсаң, бәхет күзләрендә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре дөрли яна. Син янда булсаң, бәхет күзләрендә, син янда булсаң, җылы күңелемдә, йөрәгемдә сөю хисләре. Мин янымда булмасам да һәр чак уйда, сүзләрең, синең назлы сүзләрең. Башкалар каршы торса да үзең уйла, аларның фикерен Тыңлама. Tanıdı yanalı. Kanını kızdırma, kışkırma. Halkını gösterme. Uz fikrin koyarsın. Alartığına tınlıysan. Karamına, bulsana bilgisine. Belki gerek özgürlüğüne tügülsün ağzına. Kimler olar, oraya uğralalar, işliyorlar. Künçülerine, yalnız üzerine zinhar tınlama. Yanımda sine gene teliyim bir duyarga yüzem yüreğimin türünde. Sin yanda bulsam,
Kütür bizni alda Bari tip var